Сез бүген татар милләт турында сорадыгыз, киләчәк турында сорадыгыз. Менә мин хәзер әйтеп бетерә, бетерә алырмын дип уйлыйм. Беләсезме? Башка телләрдә укыту зыян түгел, бик яхшы. Әмма ләкин татар баласы кайда гына яшәвенә карамастан, Нью-Йорктамы ул, Казандамы ул, Әлкидәме ул, татар баласы татар телдә белем алырга, татар телендә сөйләшергә тиеш. Чөнки туган тел башка телләргә шулкадәр нисбәттән ярдәм китерә торган бөек тел ул. Әгәр дә бүген авыллары белән түгел, шәһәрләре белән түгел, ничек ясалма рәвештә башка телгә, рус теленә күчеп барган көннәрдә, минем әйтәсем килә милләтем алдында. Әгәр дә бүген бер генә татар баласы да туган телендә белем ала алмый һәм бер генә татар баласы да туган телендә сөйләшми икән, ул безнең гомуммилли кайгыга үрелергә тиеш. Тел ул иман. Шуңа күрә иманлы булу, телле булу, динле булу, сулы булу, ипиле булу, сөтле булу, майлы булу, бөтен нәрсә ул иман аша килә.